Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары авыл халкы өчен кабул итү көннәре оештырдылар. Алабуга районы Бехтерево авылында яшәүчеләр нинди медицина хезмәтләре алган? Минтимер Шәймиев юбилейын билгеләп үтә. Татарстан дәүләт киңәшчесенә 85 яшь тулды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 112 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 20 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 44745 очрагы билгеле. Аларның 389-ы терелгән, 103-е узган тәүлектә. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары авыл халкы өчен кабул итү көннәрен оештырдылар. Медицина десанты Алабуга районында Бехтерево авылына килде. Мобиль шифаханәнең күчмә комплексын авылда түземсезлек белән көттеләр. Бердә яшәүчеләрнең нинди медицина хезмәтләре алганын хәбәрчебез ачыклады. Бехтерево авылында 700-гә якын кеше яши. Нигездә алар өлкән яшьтәге кешеләр. Авылда бер фельдшер-акушерлык пункты бар, анда беренчел ярдәм күрсәтелә. Бердә яшәүчеләргә анализлар тапшыру һәм тикшерүләрне Алабугада гына узырга мөмкин. У меня очень учащенное сердцебиение, вот бывает иногда одышка. Кемтер мобиль поликлиникага үзи узарга һәм күзләрен тикшерергә килгән, ә халыкның бирдә иң көтеп алынган табибларның берсе кардиолог булды. Авыл халкының сүзләренә караганда, йөрәк белән проблемалар күпләрдә очрый. УЗИ сердца, суточный монитор, төрле тикшерүләрне назначать итәм һәм җибәрәм участковый терапевтларына. Шул белән генә аерыла. Поликлиникада без үзебез обследовать итәбез, талоннар бирәбез узкий специалистларга, высокотехнологичный помощь учреждениеләргә, БСМП, РКБ, МКДС үзебез җибәрә. Шуның белән генә аерылып тора безнең эшебез. Авыл халкына медицина тикшерүләре, сәламәтлек саклау һәм демография милли проектларны гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Күчмә комплекста кардиолог, офтальмолог, терапевт, УЗИ табибы кабул итте. Мобиль пунктта 2 көнлек эшчәнлек барышында медиклар 100-дән артык пациентка хезмәт күрсәттеләр. Предварительной записи как таковой нет, но у нас тут живая очередь. Все подходят, сначала оформляются, то есть подписывают согласие на медицинское вмешательство, на обработку персональных данных. Потом идут уже по очереди к специалистам. Осмотр проходит с соблюдением всех санитарных эпидемиологических норм. Мобиль поликлиника Бехтерево авылында пациентларына 22 гыйнварга кадәр кабул итәчәк. Инде 24 көнне 5-нче шәһәр хастаханәсе медиклары Хлыстово авылына барачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Минтимер Шәймиев юбилейын билгеләп үтә. 20 гыйнварда Татарстан дәүләт киңәшчесенә 85 яшь тулды. Республиканың беренче президенты 1937 елда Минзәлә районының Әнәк авылында туа. Минтимер Шәрип улы 1954 елда мәктәпне тамамлый һәм Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Административ карьерасын Шәймиев 13 елдан соң КПССның Татарстан өлкә комитетында авыл хуҗалыгы бүлеге мөдире урынбасары булып эшләү башлый. 1991 елда Татарстан президенты итеп сайлана. 2010 елның 25 мартында 73 яшендә Минтимер Шәрип улы президент вазифасыннан китүе турында игълан итте. Әмма хәтта вәкаләтле тамамлаганнан соң да ул сәяси эшчәнлеген дәвам итте һәм Татарстан һәм республика районнары үсешенә зур өлеш кертте. Татарстан президенты вазифасында эшчәнлегенең соңгы аенда Минтимер Шәймиев республиканың тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрен торгызу фондын булдыру турындагы указга кул куйды. Беренче чиратта проект кысаларында борынгы Болгар һәм Үзия утрау шәһәрчеге реконструкцияләнде. Минтимер Шәймиев фонды җәмигъ мәчете төзелешенә 5 миллион сум акча бирде. Шул ук фонд кысаларында Минтимер Шәймиев адымнар проектын башлап җибәрде. Биленгән мәктәпләр Татарстанның берничә шәһәрендә, шул исәптән Чаллыда да ачылды. Учреждениене ачу тантанасында Минтимер Шәрипович шәхсән үзе дә булды. Чтобы наши дети выросли, учились и стали конкурентоспособными в мировом масштабе. Об этом надо думать, потому что все равно мир все больше открывается. Наши дети будут служить в республике и в любой точке мира, но они должны достойно представлены быть как представители нашего
народа нашей страны. Минтимир Шеймиевтің планарында әлі проектлары көп. Ойырым алғанда дәулет кеңесшісі Шолыда із табар балар лагері базасында шахар шетінде үстеме білім беру үзәгі турында хыяллана. 2019 елда Шеймиев Шолыға іш визиті білән келді һәм территорияны қарады. Исходя из концепции, значит, что должно быть? Это же образовательный комплекс, я вам скажу, загородный, но постоянного пребывания. Да, функционирует. Минтимир Шеймиев республика үсешіне зур үлеш кіртті. Ул президент болған үшірда Татарстан тулай түбәк продукты һәм ауыл хуҗалыгы продукциясы күләме жан башына туры килә торган торак төзелеше буенча югары дәрәҗәгә чыкты. Минтимир Шарипович отставкадан соң республика башлыгы ролендә Татарстан халкына мөнәсәбәтенең үзгәрүен һәм Татарстанның үзгәртеп кору елларында Россия Федерациясының бөтенлеген саклауда зур роль уйнавын үзенең төп казанышы дип атады. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Түрлі зауық һәм мөмкинлекләр буенча тон, куртка, дубленкалары шалда бар тик бер генә көн фин ярминкәсе эшләячәк. Шәһәр халкы һәм кунаклары Глобус сәүдә үзәгендә сыйфатлы киемнәр сатып ала алачак. Курткалар, дубленкалар, хатын-кызлар туннары, пуховиклар 40-дан 74-нче размерга кадәр барлык кием салымнарының эшлеге табигый әйберләрдән ясалган. Күчмә фин ярминкәсе 70%-ка кадәр ташлама белән сыйфатлы эшләнмәләрнең зур ассортиментын тәкъдим итә. Барлык әйберләр дә Европа фабрикаларында заманча технологиялар һәм материаллардан тегелгән. Есть вещи, которые идут по морозостойкости до минус 40 градусов, но есть вещи, которые подойдут от температуры даже до плюс 15 градусов. Если есть возможность, приходить лучше всем пораньше. Чем раньше придешь, тем больше выбор будет. Жылы уңайлы, иң мөһиме табигый миклы, җиңел дубленкалар иң таләпчән сатып алучыларны да битараф калдырмаячак. Моннан тыш бер кием алып, сез үз гардеробыгызны бер юлы 2 модель белән тулыландыра алачаксыз. С этой стороны идет замша с лазерной обработкой, а со внутренней стороны идет как раз овчина романовской породы. Ее можно как с этой, так и со внутренней носить, то есть она двухсторонняя. Дома висит и шуба, и дубленка, они такие тяжелые, и поэтому решила еще приобрести. Тут пришла, померила, и прям сразу понравилось. Вот сейчас возьму еще и на весну заодно хочу посмотреть что-нибудь. Цены хорошие, скидки, в общем, я рада. Фин ярминкәсендә иратлар коллекциясе дә тәкъдим ителгән. Сыйфатлы кием салымны бары бер генә көн 22 гыйнварда иртәнге 10-нан кичке сәгать 8-гә кадәр Глобус сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Требуется рабочее на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.